Кудагыз, студияла Лилия Дельбаева, мин хәтта Сибай калганда булып узган сараларынан таныштырып үтәм. Башкортстанда ял көндәрендә һава температураһы 5 градуска тиклем күтәреләсәк. Синоптиктар әйтүенсә, был мәлдәрдә явым-төшемдәр күп була. Тимәк, юл йөрүдә катмарлыктар булу менән бер рәттән коммуналь хезмәттәр өстендә эш артасак. Төне буе яуган кар тәрән күрт һалган. Был әлбиттә үз сиратында халык юлдарында көсөргәнеш тудырды. Бигрәк тә коммуналь хезмәттәр җитешә алмаган касаба урамдарындагы хәлдәр катмарлы. Туктамай яуган карды махсус техника тадартып өлгерә алмай. Бындай осракта күптәр машинаны калдырып, эшкә яяу сыгуды хуп күрде. Юлдар тайгак, шуңа күрә рульдәгеләргә айрыуса игътибарлы булыр кирәк ди белгечләр. Синоптиктар билдәләвенсә, республикала алдагы көндәр йылы торасак. Урыны менән епшек кар явуы, көчле ел сыгуы көтелә. Тимәк, был мәлдәрдә етди сәбәпһез юлга сыкмау хәерле. 25 февраль Башкортстан Республиканың дәүләт флагы көне билдәләнде. Был символ 92 елда кабул ителә. Флагтың авторлары Урал Мөсәлимов һәм Ольга Асабина. Флаг төстәренең мәгънәһе дәүләт символикаһы турында законда асыла. Яшел төс азатлыкты, яшәештең мәңгелеген, ак төс республика халыкларының тыныслыкты һөюен, зәңгәр төс уй-ниятләрнең сафлыгын белдерә. Флагтың ак төсенең уртаһында 7 таждан торган курай хүрәтләнгән. Курай сәскәһе дуслык билдәһе. Уның 7 тажы риваят буенча Башкортстан халыкларының берләшүенә башлангыч салган 7 ыруга ишара. Калабызда игълан ителгән Һалдатка хат акцияһы бөек еңүнең 75 еллыгына арнала. Был изге эштән мәктәп укучылары, урта махсус һәм югары уку йортлары студентлары ситтә калманы. Улар әлеге көндә армия сафында хезмәт итүче якташларыбызга, шулай ук хәрби юнәлешле уку йортларында белем алучы курсантларга хат язды. Мәгариф һәм мәдәният бүлектәре игълан иткән патриотик акцияны беренче мәктәп коллективы дәүрә күтәреп алды. Был мәлдә белем бирү йорты укучылары өчен тарих һәм тауган якты өйрәнү музеена экскурсиялар оештырылды. Улар хәрбидан залында, Бөек Ватан һугышында, Афган һәм Чечен республикаларында кызу нүктәләрдә катнашкан якташларыбыз турында тупланган мәгълүматлар белән танышты. Унан һуң укучылар бүген армия сафында хәрби хезмәтен үтүче каллаштарыбызга хат язды. Кулдан язылган хатта улар туган як яңлыктарын yetkirде, үзләре турасында язды, теләктәр теләне. Наши ребята служат и на Дальнем Востоке, в Приморском крае, в Уссурийске, в Калининграде, в Севастополе. Вот сейчас у нас есть 11 адресов. Если среди ваших родственников есть солдаты, проходящие срочную службу, вы можете найти эти адреса и тоже нам принести. Һалдатка хат акцияһына Сибай калаһының төзелеш һәм сервис колледжы студентлары ла ихлас кушылды. Автомеханика бүлегендә белем алучы егет һәм кызлар мәсәлән үзләренең төркемдәше Бәхтияр Байдәүләтовка хат яздылар. Бәхтияр әлеге мәлдә алыс Камчаткала хәрби бурысын үтәй. Былтыр көз армияга алынган һалдат менән төркемдәшләре телефондан аралашып тора, ә бына конвертлы хатты тәүгә язулары. Әлбиттә, ак кагызга төшкән изге теләктәр армия сафындагы Бәхтияр өчен йылы истәлек буласак диләр улар. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмешколов, Роман Корнев, яңлыктар хезмәте. Сулпан балалар театры сәхнәһендә яңы әҫәр, Бремен музыканттары, Гензель һәм Грецель әкияттәренең авторлары агалык устылы гримдарды белмәгән кеше юктыр. Сулпан театры тәкъдим иткән яңы спектакльде кескәй тамашачылар нисек баһалана икән? Был турала безнең киләһе язмала. Сулпан балалар театры сәхнәһендә Владимир Илюхов һәм Василий Ткачев пьесаһы буенча куелган Батыр тегенсе музыкаль спектакльнең премьераһы шаулап гөрләп үтте. Бұл Илюховтың «Храбрый партняшка» деп атала, балаларға бек қыдықлы болып үміттәбет. Бұнда бек қыдықлаңыл сәхнәләр, король, королева, принцессалар, матур киімдер білән, сол вақытта великандар, бек гәүдәгә дур, рослый нейдер, эшләнген тырыштық балаларға қыдық болғын деп. Шуңа күрә бүген беренче спектакль, балалар бик кызыкны бәлегә карай. Гомере одан булыр дигән өметтәмен. Бұл спектакльдә төп герой тегенсе үзенең откырлыгы һәм зиреклеге аркаһында төрле хәлләрдән еңүче булып сыга ул. Батшаның кызына әйләнеп, ярты батшалыкка хуҗа булып китә. Тегүсе ролен башкардым. Главный рольдә инде. Коллективка зур рәхмәт. Бүтәнә зур рәхмәт шәрип килеп, карагандар өчен. Артабанда Алла бирһә. Шулай. Тулы залдар,
Артабанда үрдәр, яңа рольдәр, бөтен коллектив менән именно эшләргә дип ышанам. Спектакльдән одан булһын инде, Ходаем. Чөнки без балаларга уйнайбыз, одан булыр дип тә ышанабыз, чөнки был спектакльгә күп көч салынган. Һәрбер кеше язмышты үзе эшләй. Бunda бит инде партняшка роленнән алып киленә, ул башлаганда ук әйтә, һәрбер кеше язмыштың үзе хуҗаһы диебез. Шуның өчен өйрәнергә кирәк инде, язмышты үзебез төзибез. Театр ижад мизгелендә был спектакль беренче премьера түгел. Һәр сактагы сасулпандар тамашасыһын сагу костюмдар, кызыклы сюжет һәм йыр менән хугарылып килгән сәхнә әсәре менән арбаны. Тында алмай карап утырган балалар спектакльдә дәррәү алкыштарга күмде. Был иһә артистлар өчен иң югары баһа. Лилия Әделбаева, Руслан Көмешкулов, Роман Корнев, яңалыктар өчен. Ә хәзер кыскаса республика яңалыктары. Шаймуратов генерал ордены үз геройдарын тапты. Тәүге наградалар Ватан һаклаусылары көнендә тапшырылды. Шаймуратов ордены хәрби бурыстарын үтәгәндә, ямәгать тәртибен һаклаганда, кешеләрне коткарганда, гомерен хәвеф астына куеп, батырлык һәм кыюлык күрһәткәннәргә бирелә. Республикала игълан ителгән Айык авыл конкурсында еңүчеләр мартта билдәле булачак. Исегезгә төшерәбез. Былтыр июльдә башланган бәйгелә 52 райондан 500-гә якын авыл катнашкайны. Республика этабына шуларның 47-һе үтте. Был конкурста еңүче өчен ярты миллион һумлык дәртләндерү сарыһы каралган. Март айында 3 көн ял көтә. Халыкара катын-кызлар көне 8 март байрам көне исәпләнә. Быел ул якшәмбегә туры килә. Бындай осракта ял көне байрамдан һуң килгән 3 көннә күсәрелә. Шулай итеп, 8 марттагы ял 9-на күсә. Ошуның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Студияла Лилия Әделбаева булды. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.